Матем митинги Иван Шильновның туған ауыл Русшуганда өтті. Митинг Матем маршы белән башланды. Рядовой Иван Шильнов Русшуган егеті. 2000-2002 елларда хәрби хезмәт үтә. 2022 елда махсус хәрби операцияга мобилизацияләнә. 29657 хәрби частьнең миномет батареясының миномет взводында рядовой булып хезмәт итә. Когда пришло время встать на защиту Родины, ни одного вопроса не задавая, в числах в ряду первых он отправился защищать свою Родину, повторить подвиг наших дедов. Память, Иван Михайлович, она будет всегда в наших сердцах. Мы все будем о нем помнить. Как о герое, который стал на защиту Отечества. Татарстан Республикасы премьер-министрінің хукук саклоо һәм административ эшчәнлек буенча ярдәмчесе Тәүфик Хамадишин Иван Шильновның кыска гына гомере эчендә үзен чын сугышчы итеп күрсәтүен билгеләп үтте. Иван уже совершил подвиг, не побоялся, доказал себя смелым гражданином и, находясь в местах несения службы в ВНР, ДНР, показал себя как настоящий боец. Он награжден орденом мужества, который будет вручен, понятно, попозже. Мөслим һәм Сарман районнары хәрби комиссариатының бүлек җитәкчесе Ленар Хадиуллин Русшуган авылының электән үк каһарманнары белән дан тотуы турында искә алды. Рус-Япон сугышында катнашкан Алексей Паганкинны аның улы Советлар Союзы герое Петр Днепровны мисалга китерде. И наш Иван тоже войдет в историю. Спасибо вам за это. Благодарю вас. Вечная память героям. 1 минутлык тынлык белән искә алганнан соң райондашыбызны Матем марш астында соңгы юлга озаттылар. Иван Шильнов ватанына тугры, намуслы солдат үрнәге булып хәтерләрдә мәңге сакланачак. Йөрәктәге яраны сүзләр белән төзәтеп булмый, әмма райондашыбыз аның фидакарь тормышы турында хатирәләр үлемнән көчлерәк. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.